Milli Бидәүестәр тарих төпкөлөнән буаттар һөҗүмендә барлыкка килгән халкыбызның иҗат емеше. Улар башкорт халкының яшәеш, тормыш тәртибе, матурлык тураһындагы караштарын, ыру исендәге тәртиптәрне, гаиләнең җәмгыятьтәге урынын сагылдырган. Хатын-кызларыбыз бидәү әйберләренә нык игътибар иткән, хаклау, яклау, купшылану максатын күз уңында тоткан. Бүгінгі көндә лә хакал, түшелдерек, беләдек, алка, сулпы, кашмау, селтәр һәм башка бидәүестәр менән кызыккан, эшләгән, яратып тапкан хатын-кызларыбыз бик күп. Milli бидәүестәрдән береһе түшелдеректе заманга яраклаштырып, оста, зауклы итеп эшләгән хатын-кызларыбызның береһе Акъяр авылынан район мәдәният йорты хезмәткәре Нәзифә Фирхәт кызы Кыдрасова селтәрдәр эшләү тәҗрибәһе менән уртаклаша. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Бүген безгә район мәдәният йортының жанрлар буенча методисы Нәзифә Фирхәт кызы Кыдрасова заманса стильләштерелгән түшелдерекләр эшләү буенча осталык дәресе күрсәтә. Хәерле көн, Нәзифә Фирхәт кызы. Әйдәгез эшебезне башлайык. Безгә был түшелдеректәр эшләр өчен ниндәй эш материалдары кирәк булачак? Бүген безгә иң башта ошондай хәзерге вакытта заманлаштырылган дип әйтәм икән, түшелдерекләрне эшләү өчен фетр дип атала. Без бүгенгә ошоны алдык. Булай селтәр, хакал эшләү өчен габардин тукымынан эшләгән тукыма һәйбәт була. Но biz bugün şu fetrni alırga bulduk. Fetrni aldık, biz уже aldan әзерләп, кыркып куйдык. Мына әзрәк кенә уемын зуррак итеп алдык. Мына быныһы бәләкәсерәк. Кемдер калай үзенең кулайлаштырып, үзенә кыркырга мөмкин. Һәм дә энә менән ебәк булһа бигрәк һәйбәт, үзелмәгән. Еп булһа, бұл тоже үзілмәгән әйбәт еп. Шунан безгә кәрәк була мәрйенләр, кызыл мәрйен, яшел мәрйен, кемнендәй кәрәкле мәрйендәрне һайлап алайын. Түшелдерек ниндәй төстә була, шундай мәрйенләр булырга тиештер дип уйлыйм. Кызылы мына эрерәк мәрйенләр, бұл яшеле олак инде. Без бүген эре мәрйендән эшләргә була. Шулай итеп, кәрәк-яраклар барыһын да әзерләп һалдык. Мына без бүген шундай, бұл уже әзер, шундай селтәр, матур итеп тушы үрелгән селтәрде мәрйендән без бүген эшләргә йыйынабыз. Шулай итеп, шулай ук безнең дусларыбыз үзләренә кәрәккән, үзләренең фантазиясына кәрәккән ошондай сәскәле поэткалар кулланала, бик матур килеп сыга, үзегезнең фантазияга карап, поэткаларны кулланалаһыгыз. Хәзер мөмкинчелектәр бик күп, магазиннарда күп һатыла, интернеттан үзегезгә заказлар бирә алаһыгыз. Шулай ук без магазиндан ошондай тәңкәләр алдык, уларның тишектәре бар. Уларды без сүкеп, йонсып тормайбыз инде. Уларның тишектәре. Мына булары бер гумлыклар, мына булар инде сүкеп эшләнелгән уже. Ошондай да алырга мөмкин. Шулай ук орнаментлар, мына ситләренә куярга, мына бу әдрәк юанрак булды, нәзигрәкләре була. Мына бу ситләренә ошолай куярга, ошондай да мөмкин. Моныһы орнамент, мәсәлән, мына ошолай. Шунан мондай хәзерге замандагы матур магазинда әйберләр күп бит. Мына ошондайлары бар. Без күбрәк кулланабыз ошондай. Ялтыр ептәрдән эшләнгән. Ошолай куйһаң, бигрәк матур инде. Шуның өчен Булар ситләренә куеп. Моныһын зуррак эшләп карарбыз. Хәзергә башлайбыз мәрйендәр тәдергә. Onun için энә менән еп алабыз. Мына мин хәзер примерно дип әйтәйм,
эшләп кенә карайбыз да, эшләп күрһәтәйем дә. Менә мәсәлән, ошулай итеп ситенә куябыз. Ситендә ошулай итеп ситләрен кыркырга була мәсәлән, менә ошулай итеп. Буларды куйгас, бул ялтыр ептерди тигип сыгырга керек буласа. Без монауны орнаментларды ошолай өскә куярга можно. Или, мәсәлән, или монаулай, или һәр кемнең фантазияһы нисек була инде, монаулай, или ошолай, мәсәлән, әгәр без өскә куяйбыз. Шуннан безнең баягы курт башлары дигән нимәләр һәрбер элекке түшелдеркләрдә курт башлары булган бит инде. Bizim ата-бабаларыбыз курт башлар, элекке катын-кызларыбыз курт башлар куйган, улар яклау, хаклау ролен үтәгән дип. Күл тиюдән мәсәлән нимә булса, шуларны мәсәлән ошолай итеп куйһак, монда Кыйммәтле таштар була инде, кыйммәтле таштар. Куйып ебәргә була кем нисек теләй, кемдең нинди фантазия мәсәлән. Шуга ошолай итеп мәсәлән куйһак, без астына ошонда башлайбыз хәзер ошондай селтәр эшләйбез. Ягъни ошолай итеп. Шуның өчен мынауларны алып торам мин. Ситкә алып торам, аларны адактан тезербез. Без хәзер билдәләп алырга. Без хәзер билдәләп алабыз. Үзебезгә менә мәсәлән, ошо орнаментты халгас безнең атта кала бит инде. Менә мин ошо тирәнә эшләйм. Ситендә 5 сантиметр гына миллиметр, 5 миллиметр гына не калдырабыз да. Мәсәлән, урын калдырабыз да, мин ошолай итеп линейка менән каләм булса, прям ошолай итеп хызып алырга була. Матур линейка булмага, хәзер без ошоны алабыз да. И хызып та алабыз. Ул тигез итеп эшләргә әйбәт була. Шуннан, менә бу нейде? Түшелдерекләрде эшләгәндә ике энә менән кулланһаң бигрәк әйбәт була. Береһен тезәһең, икенчесен бер ныгыта бараһың. Менә мин мәсәлән хызып куйдым. Менә бу линейка икән ди, каләм Менә үземнең кыйммәтле матур ташымды ошолай итеп куярга теләһәм, астынан ошолай итеп хызып алам. Матур ташлар алып килгән. Üstten полностью эшләргә может бөтә yerində бергәлешеп. Шуннан менә бу мәрьямнәрдә шуны һәйбәт ошолай итеп теге балайтып кулга алып беришәрләп тезеп утырмай, мәсәлән, ошолай итеп кына элеп алып тик кенә утырырга. Инәгә еңел генә эләгә инде алар. Еңел генә бердән эләгә, икенчесенән теге хайрак тәрилкә булса, эшләүгә еңел була. Олырак эшләһәләр. Менә мин ошолай итеп виз тезеп алам башта. Кайһы берәүләр эшләйләр, мәсәлән, 5 та алалар да ошолай итеп беркетеп алалар да тагы итәләр. Бу түшелдеректе эшләгәндә ике энә менән эшләнеләр. Берен ошолай итеп бараһың, икенчесен ошолай итеп беркетеп бараһың. Шуның өчен без инде еңелрәк ысулды хайлайбыз. Ошолай итеп 60 мәрьямде һездин мәрьямегез улаграк икән. Ошо тулганса мәрьямде без хәзер элеп алабыз. Бuna bir boy sıktık, şundan elektirdik. Buna min elektirdim de, hazır eğlendirem de. Şundan ezgine aktarak bir 5 milimetre dağı bir tapkır bilekka sığarabız. Enebizde sığardık da, hazır indi bir işley başlaydık, bayağı silterdik. Alabız ikevdi. Şuluk tüsten, kim tiley ikinci tüsten, ikinci tüsten hazır eytirmin. Şunu ikini aldık da, şundan tağı ikevdi hanalık da üstünsüne giydirelim. Üstünsüne giydirip koyalım. Üstünsüne giydirelim. Şunu alttandırak buna, şunu tirenen alırga değişim. Şunu erip kınalayıp da
матур хүрет килеп сыккан өчен мына ошонун хана хәзер без ошонтабыз. Ошонда хәзер икәүзе алыгы электрип. Ошонда икәүзе ошондайдан. Икәүзе алды да хәзер мына өстәгеһен ханайбыз икәүзе и өченчеһенә кертәбез мына улайтып. Ошолай индереп сыгарабыз береһенән. Мәрйендең исенән вот әйе, шулай дөрес. Шуннан тагы 5 алабыз хәзер. 5 алабыз да тагы мәрйенде 5 кидерәбез да. Так, 5 булды. 5 булды. 5 алдык та хәзер тагы бунан так, мына 5 алдык та берәү, икәү, өчәү, дүртәү, ошо 5-сенә тагы индерәбез. Мәрйендең тишегенә. Әйе. Мына буны пакага беркетмәлек, азактан беркетеп куйырбыз. 5 булды. Хәзер тагы 5-сенә индердек. Хәзер тагы 5 алабыз. 1, 2, 3, 4, 5. 5 алдык та 4 калдырабыз да. Мында 5-сенә тагы индерәбез. Так, 4 булды. Мына 5-сенә тагы кидереп алдык. Бuna ошолайтып biz her береген 4 калдырабыз, 5, 4 калдырабыз, 5 ошолайтып biz бүткенсе ада битем, ошо сыкканса ошолайтып иштеп сыгам. Эйге ошо иштейм. Нәзифә Фиргатқызы, һез был эштәр менән касанрак шөгыльләнә башланыгыз? Касан һездә был эшкә кызыксыну уянды? Мин ниндидер бер яңалык килеп сыкка тиергәне үзем шуны эшләп карагым килә. Шуның өчен ошо түшелдереклер эшләй башлагаста үземә окшаган бер хайлап алдым да түшелдеректен нимәһен дип әйтәм, формаһын. И мына берсе эшем минем ошо. Үземә тип Үзебезнең башкорт орнаментлары булган, тик мына башкорт орнаментлы бул тәңкәләр, булар үсенән заказ итеп эшләтеп алынган тәңкәләр. И үземә мына көндәлек кайдалыр бер кайда барһам, берәй сарагамы, Димәк, бул үзебезнең милли орнаментларыбыз. Дип үзем әйе, шу үзебезнеке булган дип, башкорт Корт башлар дип аталган. Булар мына кыйммәтле ташлар кушып, матур эшләнгән. Афарин. Беренче эшегез дип бердә әйтеп булмай, бик матур эшләнгән. Беренче эшем булса, мин әдрәк ныкышмын, шулай урын yerine yetkirib, яйлап, тәфсирләп эшләргә яратам. Шуның өчен арлы-бирле эшләргә яратмыйм. Шуннан тагы икәүзе, бунан башка икәүзе эшләнем өйдә селтәр зур хакал, зур селтәр эшләй башлаганмын. Әле уныһы габартин тукманан башлаганмын. Буныһын миңа бүләк иттеләр. Матур түшәлдерде. Шуңа әле күп итеп эшләгәнем юк. Бер ел мин Күмертауда семинарда булып кайттым. Шул семинарда булып кайткандан соң бигрәк тә дәртләнеп киттем. Эшләнгән эшне башлаганнар күп. Алла буйга киләсәктә эшләрмен дип уйлыйм, яйлап. Ниндәйдер яңалыклар кертеп туганнарга рухлы кешеһез бит инде, башкорт халык йырдарын бик матур башкараһыгыз. Бул әлбиттә һезнең төп эшегезгә тик бер дә мәшәкатьләмәй. Юк, мәшәкатьләмәй. Шулай ук мына минем ансамблем бар бит инде.
бейүселәр йөрөнеләр, кызлар бар, гөлләмә кызлар. Мин уларны шулайтып сакырып, өйрәтеп, кемдәндер хатып алгансаң, үзегез өйрәнеп, үзегез эшләп алыгыз дип, кызларга өйрәткән, кызлар үзләренә һәрберенә бершәр, икешәр эшләп алдылар. Үзең эшләгәнең үзеңдеке кадерлерәк бит инде. Шуның өчен һәрбер Хатып алуга караганда үзең эшләһәң, арзанрак кала төшә. Арзан кала, и үзеңдә эшләгәнең кадерлерәк була. Бана без bir yıl sıktık. Хәзер ошонан 2 штугын мынау элеп алдык та, энебезде тыякта калды бит инде. Хәзер энебезде кабат сыгарабыз бу якка. Энебезде сыгарлык та. Хәзер тагы башлайбыз баягы 5 штукты. Тагында 5. Тагы 5-ти башлайбыз. Тагы тирдәге 5-тиле. Әгәр дә икенчесене уйласагыз, мәсәлән, икәүде алыгыз да кызылдан, уртаһына берде актан алыгыз да, икәүде тагы бундайдан. Хәзер тагы 5 та эшләйбез, 5-те үткәрәбез дә. 5-те элеп алабыз да. Хәзер мына бу ошоның уртаһына кертәбез. Юк. Ошоның хәзер ошоның уртаһында, 5-әүдең уртаһына тагы берде элеп алдык та. Шунан тагы хәзер тагы 5 та алабыз. Хәзер бу безнең буныһы бер рәт булган, хәзер без аралыгына тегеп чыгабыз шулай 5-әүдән. Аңладыңыз да? Хәзер тагы 5-әүдән. Түлке 5-әүдән уртаһына баягы акты элеп барабыз. Ул безнең мотор алакка мынамак күрәт бу күренеп тора. Так, бuna biz 2 рәтте сыктык, хәзер 3-нче рәткә киттек. 3-нче рәтте уже төшерһәк, ул күренеп тора. Ул уже килеп сыккан селтәр булып, мотор булып күренеп торган. Бuna мин хәзер 3-нче рәтте яктыгына йетеп барам. Күзгә күренеп эшебез матурая башлана. Дәртләнеп киттем әле. Бана ошулай мотор килә. Тарттырып эшләргә ярамай, если тарттырһаң, яман булып тартылып тора. Әгенә хүлпәнрәк эшләһәң, ул ошулай мотор мына 4 кил булып килеп сыга мотор итеп, мына шулай булга. Мына ошулай итеп, азакка тиклем, осын булай итеп ситләрен кыркырга була, мына буның хамак итеп. Мына ошоны хамак итеп ситләрен кыркырга була. Ситләрен кыркмаһагыз 4 кил булһа ярай. Мына бу 4 кил булһа, мәсәлән, ошулай астына ул мотор булып, ошонда тиклем, астка тиклем ошулай итеп силтәргә эшләп бетәһегездә, ситләренә мына ошуларны куеп сыгаһыгыз мотор итеп. Хәзер без тигенә ялтырды, бәлки харыны булса, хары мәсәлән орнаментлары хары булырга может. Или ошулай ак булса инде агыраклар булырга, куярга мөмкин мына ошулай. Без хәзер мына яшелгә, яшел орнамент мәсәлән ошулай. Мына ошулайтып, инде ошулайтып эшләргә мөмкин, мына да уртаһына селтәргә эшләргә була. Нинди фантазиягыз бар, үзегезнең фантазиягызга карай инде. Мәсәлән, ошулай, мына безнең яшелләребез бар. Сәскә эшләп куярга. Мына сәскәле пайеткаларды электрик ебәрергә була. Мына шу кызылларыбызны ошонда мына куеп күрәдәйем, мотор итеп мәсәлән. Бик мотор сәскәләр. Мына улай итеп өстенә генә тегеп сыгырга була. Үзе бер моторлык бик тора ялтыр. Үзегез өчен булса, балаларыгыз өчен, үзегез өчен, бүләк өчен. Мына бит нинди мотор. Бик мотор килеп сыга эшебез. Мына ошулай. Орнамент булган, мәсәлән, ошулай орнаментты астка куеп ебәрергә мөмкин. Мына бер алка бар. Алканың мына үст ягындагы илә торганын алып ташлайбыз, мына ошонда, мәсәлән, элеп куярга була, ошонда. Или аст ягына
Йомуртаһына куйып куярга була. Корт башлар эләктерергә мөмкин. Куртбашлардан сәскә эшләп куялар кешеләр. Сәскә эшләп куярга шулай астына күбрәк өстенә эшләйбез инде. Тезеп куярга мөмкин. Кемдең Һәр кем үзенең фантазиясына карап, эшләгән һайын фантазия байый. Эшләгән һайын кеше остара. Үзең эшләһәң, эшләге килеп тора. Эшләге килеп тора. Үзең өчен бу хала менә монда шулай Икматур, Ярай, ҙур рәхмәт һеҙгә, Нәзифә Фирҡәт ҡыҙы, ошондай беҙгә беренсе оҫталыҡ дәресе күрһәткәнегеҙ өсөн, артабанда эшебеҙҙе оҫтартыр өсөн, зауыҡлы эшләр өсөн һеҙ менән артабанда эшләрбеҙ. Ҙур рәхмәт, ҡулығыҙҙан һөйөнөгөҙ. Рәхмәт. Барлыҡ ҡараусылар үҙләре теләгәнсә эшләп кейерләр дип уйлайбыҙ. Түшелдереп, матур итеп һәр эшләп кейегеҙ, уңыштар һеҙгә. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт һеҙгә.